Бусы Минехановныкы. Рәхмәт. Бусы минеке. Минекне бит. Менә тагын бер орден тагам сиңа. Рәхмәт. Давай. Кил ха, әйдә. Монысы да күп инде. Ике каршы каршы. Бабаем бу хәтле хөрмәткә, бу хәтле рәхәткә, әй, рәхмәт. Бер фикер бар Шул хәтле Исән булыгыз. борчулы чорларда безне шушылай итеп ниткән өчен, сөендергән өчен рәхмәт яусын. Үзегезгә рәхмәт. Тәннәр таза булсын, барыбызга да исәнлек, иминлек, исән эшләргә язсын. Рәхмәт. Исән эшләргә язсын. Үзегезгә сәламәтлек Тазалык бирсен. белән, Ярамы? иминлек белән. Тыл ветераннарын зурладык. Сугыш ветеран Җәүдәт абыйны зурлайбыз. Сезнең җитәкчелектә барлык җирлектә тыл ветераннар исеменнән шушы пакетлар өчен, бүләкләр өчен бик зур халыкның рәхмәтен җиткерәбез. Барыбызга да Киләчәктә рәхмәт. дә безнең һәйкәлгә венок салып планлаштырган җирле активы белән Иске Солтангол авылында һәйкәлне ниттек, косметик ремонт ясадык, анда барабыз. Ярабби. Әнисә апаның туган авылы бит инде. Һәм Яңа Солтанголда беткән авыл булса да, халык белән сөйләштек, авыл тарихын кую һәм анда да шул һәйкәл тибында бер бюст кую исәпкә. Әйбәт булган. Менә шундый фикерләр белән йөрибез. Әйбәт.